Чираттагы матур кытлау хатыбыз Ерак Самара шәһәренә аша. Бүген үзенең матур туган көнен зур Ширклей авылында туып үскән хөрмәтле милләттәшебез Барсуков Ринат Равил улы каршылый. Аны гомер тантанасы белән ихластан яраткан тормыш иптәше Эльмира, әтисе Раил, әнисе Алсу, кайнанасы Роза, кайнатасы Илфат, әбисе Иркия, бабасы Максум котлыйлар. Безнең кадерле кешебез 1992 елның 21 июлендә дөньяга аваз салды. Бары 3 яшь вакытында без Самара шәһәренә күчеп киттек, дип язалар Ринатның әти-әнисе. Балабыз бик шук, шаян, шул ук вакытта тәртипле һәм тәүфыйклы булып үсте. Башлап мәктәптә укыды, аннары техникумда белем алды. Кулына дипломын алгач, үз хезмәт юлын башлап җибәрде һәм бүгенгесе көнгә кадәр эшләп килә. Әле быел гына февраль аенда ул безне бәхетле итеп, үз гаиләсен кырды. Яраткан киленебез Эльмираны гомерлеккә яр итеп, безне дә кызлы итте. Сөекле улыбыз, син тугач кулга алып, менә ул безнең бәхет, картлык көне бездә булачак таянычыбыз, ярдәмчебез дип сөя дуга кылган идек. Син тәртипле бала булып үстең, бер кайчан да синең өчен безнең йөзебез кызармады. Бүген дә синең гаиләңә без сыкланып яшибез. Син тырыш, булмаганын табып, барына бәрәкәт дип бик матур гомер итәсең. Киләчәктә дә авырлыклар алдында синең кулларың төшмәсен. Без якыннарыңа шулай ярдәмче булып яшә улым. Без сине нык яратабыз һәм гел сагынып яшибез. Нәселебез дәвамчысы, яраткан газиз улым, алда килгән картлыгымда булырсың син уң кулым. Ниләр телик бәйрәмеңә, әле яшьлегең язы, артсын иде сәгать сайын мәхәббәтеңнең назы. Саулыгыңнан аермыйча бәхеткә төренеп яшә. Якыннарың һәр чак булсын синең белән янәшә. Әле яңа гына яши башладык дип әйтсәм, ялгыш сүзләр белән башламам мин үз язмамны. Әйе, яңа гына. Әлегә кадәр мин яшәмәгәнмен. Чөнки минем янымда алтыным, куянчыгым, йөрәгем, җаным, кадерле ирем юк иде. Үз-үземнең бәхетемә бүген дә нишләп тырышанып җитә алмыйм. Бер үк үзем генә күз тидермим. Шул кадәр яратуымны сүзләргә генә салып җиткереп тә булмый ул. Иң назлы, иң күркәм, иң хуш исле гөлем, назлы күбәләгем, җанымны юандыручым, күңелемне дә тынычландыра алучы иң якты йолдызым. Син җаныма җитмәсәң, әллә ничек кыен итеп үзеңне сизәм. Синең бәйрәмең көнендә әти-әнигә олы рәхмәт укыйсым килә кадерлем. Мине бәхетле итеп, алтындай балаларын үстергәннәре өчен. Алла бирсә курыкмагыз, мин аны бәхетле итеп, сезне дә тик шатландырып кына яшәрмен. Яратканым, кытлыйм сине туган көнең белән. Телим сиңа исәнлек, саулык. Минем белән бергә, тигез, озын гомер ит. Мин бер кайчан да сине рәнҗетмәм алтыным. Меңнәр арасында бердән-берем. Син дә җаным минем киләчәк. Күңелемне җылытучы кояш, яшәештә гүзәл бер чәчәк. Күңелемә тылсым иңдерүче, йөрәгемне урлап алучы, меңнәр арасыннан иң кадерлем, иң газизым булып калучы. Җаныкаем, гел син диеп кенә тибә минем нәни йөрәгем. Бу сөйне мәңге саклармын мин, синең өчен, сиңа бәгырем. Хөрмәтле Ринат Равилевич, бар изге теләкләргә дә кушылып, якыннарыгыз сайлаган музыкаль бүләкне махсус сезгә тапшырабыз. Кабул итеп алыгыз, бәйрәмегез котлы булсын. Изге көн, дөньяга килгән көн, яшьлеккә бер кайтып яшәрә торган көн. Туган көн, изге көн, дөньяга килгән көн, яшьлеккә бер кайтып яшәрә торган көн. Туган көнеңдә син елмаеп көлгәнә, туган көн килә ул елга тик бер генә. Туган көнеңдә син елмаеп көлгәнә, көн килә ул елга тик бер генә. Табында дусларың, яныңда тиң пары,
Ontula bu günü dünyanın var zarı Tabında dostların yanında din varın Ontula bu günü dünyanın var zarı Tuğan gününde seni yılmayıp gülgene Tuğan günü kile ulu yılga tik birgene Tuğan gününde seni yılmayıp gülgene Tuğan günü kile ulu yılga tik birgene Tığımırlar uzak ip mılayıp oturma Tağım bir yana mehabet utanda Tığımırlar uzak ip mılayıp oturma Tağım bir yana mehabet utanda Tuğan gününde seni yılmayıp gülgene Tuğan günü kile ulu yılga tik birgene Tuğan gününde seni yılmayıp gülgene Tuğan günü kile ulu yılga tik birgene Tuğan günü